Хәерле көн Татарстан, хәерле көн мөхтәрәм җәмәгать. 16 октябрь җомгасында сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Без бүген җәмгыятьнең торган сайын ныграк җиңеләй бару турында хафаланып сөйлибез. Бу җиңеләюгә ничек каршы торырга? Аерым алганда кешене ничек итеп әдәби әсәрләр укырга? Шуның нәтиҗәсендә фикерләргә өйрәтергә. Әлеге һәм бу өлкәдәге башка көнүзәк сорауларга җавап табу өчен без студиягә бүген танылган абруйлы кешене чакырдык. Дания Фатих кызы Захидуллина. 1964 елның 1 октябрендә Татарстанның Мөслим районындагы Әмәкәй авылында туган. Шул авылның урта мәктәбен тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының филология факультетына укырга керә. Аннары ире Илдус белән Балтач районының Түнтәр мәктәбенә укытырга китә. Казан мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли. 1993 елда филология фәннәре кандидатлыгына, 2001 елда татар әдәбияты теориясе тарихы буенча филология фәннәре докторлыгына диссертация яклый. Казан федераль университетының хәзерге заман татар әдәбияты һәм аны укыту методикасы кафедрасы мөдире, профессор, Татарстан фәннәр академиясының вице-президенты, язучылар берлеге әгъзасы. Хәерле көн Дания ханым. Хәерле көн, Миңназым Мәртович. Мең төрле мәшәкатьләрегезне янга куеп, безгә килергә вакыт тапканыгыз өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Икенчедән, шуннан да менә без кая барабыз әле бүген? Әдәбият өлкәсендә. Чөнки сездән башка мондый сорауга тулы җавап бирүче табылмас иде. Кая барабыз без? Без дөрес юл белән барабыз. Менә еш кына ишетергә туры килә, татар әдәбияты бармы ул бүген? Ул тиешле дәрәҗәдәме дигән? Укырлык әйбер юк дигән. Укырлык әйбер юк дигән. Әйе. Укырлык әйбер бар. Татар әдәбияты матур гына үсеп бара. Бүген татар әдәбиятында укырлык язучыларда, укырлык әсәрләрдә бар. Ләкин шул вакытта без барыбыз да татар язучыларының теге 50-шәр, 60-шар телгә тәрҗемә ителеп, миллионлаган тиражлар белән басылган әсәрләр авторлары булуын телибез. Бу безнең идеал. Иң бик шкала инде бу инде. Әйе, иң бик шкала. Ләкин кызганычка каршы, төрки халыклар әдәбиятлары арасында шундый авторлар булса да, без бүген андый авторларыбыз белән мактана алмыйбыз. Димәк, әдәбиятның үсеше әле җитәрлек дәрәҗәдә тиз түгел, югары түгел, актив түгел. Бу өлкәдә эшләргә кирәк. Әлбәттә шулай. Ләкин тагын бер нәрсә бар бит әле менә монда. Без оптимистик рухта булырга тырышсак та, җиңеләю дип әйттем, менә мин әйттем бит әле тапшыру башланганда җиңеләю бит ул әдәбият өлкәсендә генә түгел, бөтен өлкәдә бара җиңеләю. Шулай. Җәмгыятьтә. Менә яшерен батырын түгел, хәзер кешеләр җиңел типтагы әдәбият укырга өйрәнделәр. Күңел ачу тибындагы дип әйтәбез инде, баш ватмый торган гына. Газеталарында бер кеше чыгарган, ике кеше чыгарган, гаилә чыгарган, шундый шәхси газета дип аталган исемендә эштиинлек дип әйтәбез инде, аның язуы өчен генә түгел, эштәлеге буенча эштиинлек газеталар укып, газета шундый була икән дигән нәтиҗәгә килделәр. Китап шундый була икән, чөнки китапында бит төрлесе чыга. Килешәсездер. Әйе. Менә шундый ситуациядән ничек чыгарга? Әйе. Әле чыкмаска маннан. Шуннан да нәкъ шулай, мин дә менә үземне ниндидер бер постсовет чорында 90-нчы еллардан алып, бу өлкәдә хаос дәвре башланды кебек сизәм. Моның шишелү юлын, чыгу юлын мин нәрсәдә күрәм? Менә язучы ул язарга тиеш. Моннан тыш әдәбиятчы дигән зур исемдә, әдәбият белән шөгыльләнүче дигән зур исем астында әле әдәбият галимнәре һәм әдәби тәнкыйть бар. Әдәбият галимнәре, алар билгеле бер милли әдәбияттагы барлыкка килгән яңа тенденцияларны күрсәтергә тиешләр. Ләкин яңа тенденциялар һәр вакытта да алар уңышлы теге әдәби яктан югары сыйфатлы әдәби әсәр белән бәйле булмаска мөмкиннәр. Шуңа күрә монда төп өлеш, төп җаваплылык дип әйтик инде, әдәби тәнкыйтькә төшә. Кайсы әсәрнең нинди сыйфатта икән әдәби тәнкыйть күрсәтергә тиеш. Кызганычка каршы без бүген әдәби тәнкыйтебез белән мактана алмыйбыз. Юк дип әйтәбез инде, бар ул эме. Булганнары да бер кул бармагы белән санап чыгарлык була. Һәм әлбәттә аның әдәби тәнкыйть дигәчтә теге мактау тәнкыйте. Әйе, мактау тәнкыйте кемнең дә булса юбилее якынлашканда яки бу бүләккә берәр кешене тәкъдим иткәндә, ул кешенең бөтен асыл сыйфатларын матур итеп барлый башлыйлар иде. Инде тәнкыйтьче кушылса шунда шул өлкәгә име, шунда анда ничек кырын карый яратмыйлар дип әйтмик, кырын карый башлыйлар. Бүген ничек? Менә беләсезме, әдәби тәнкыйть ул барлык халыкларда да бар. Ул Америкада да бар,
инглизләрдә дә бар, японларда да бар. Демократия булгас теләсә нәрсә язам, Ул теләсә. булырга тиеш. Чөнки ул әдәби җәмәгатьчелеккә, укый торган җәмәгатьчелеккә, теге яки бу авторның, теге яки бу әсәрнең кыйммәтен күрсәтүче. Ул булырга тиеш. Юл күрсәтүче әгәр дә ничек юл күрсәтүче. Юнәлешне күрсәтүче. Үзебезнең теге милли әдәби мәдәни тарихыбызга килсәк, карагыз 20-нче йөз башында татар әдәбияты нинди зур алтын чорга килеп керә һәм күтәрелеш кичерә. Һәм бу әдәбиятның күтәрелеше әлбәттә әдәби тәнкыйтьнең тиешле дәрәҗәдә куелуы белән бәйле була. Әйе. Кызганычка каршы 30-нчы еллардан бу совет идеологиясе белән бәйле әдәби тәнкыйтьне бик нык цензурага кертү процессы башлана. Һәм бер адым уңга, бер адым сулга атлау, ул инде тәнкыйтьченең гомере башка бер урында үзелү белән төгәлләнү куркынычы, ул бик реаль була һәм бик күпләр шуның белән төгәлләнә дә бит инде бик күпләрнең гомерләре. Шуңа күрә совет чорында менә 30-нчы еллардан алып 60-нчы елларга кадәр тәнкыйть бик нык куркытыла. Шул исәптән татар әдәби тәнкыйтье дә. 60-нчы еллардан менә бу авангард дип атыйбыз инде без, җепшеклек чоры дип атыйбыз. Менә шул чорда рус әдәбиятында без шундый хәл күрәбез, рус әдәбият дөньясында тәнкыйть яңадан яңарып китә һәм үзенең әйдәп баручы ролен ныгытырга һәм шул урынын яулап алырга омтыла башлый. Менә безнең татар әдәби дөньясында да, әдәби мөхитендә дә без шундый күренешне күрәбез, ләкин кызганычка каршы, менә тәнкыйть инде күтәрелергә омтылган гына бер вакытта язучылар үзләре шушы тәнкыйтькә каршы чыгучыларга әйләнәләр. Һәм без бүгенге көнгә кадәр менә шуны күзәтәбез. Демократия дигән плакат астындамы соң, ничек, ни өчен шулай итеп шундый булды? Демократия түгел, язучылар үзләре ул нәрсә белән бәйле икәнен мин әйтә алмыйм. Аның инде объектив сәбәпләре дә бардыр, субъектив сәбәпләре дә бардыр. Алар тәнкыйтьне икенче планга куеп, аннан баш тарту хәленә киләләр. Һәм тәнкыйть урынына бер-берсен мактау, әсәрләрне мактау, яхшымы, яманмы барыбер матур сүзне әйтү, бигрәк тә юбилейлар белән бәйле. Аерым бер әсәр басылып чыга, аның турында яхшы сүз әйтү тәртибе урнаша. Әлбәттә, бу инде гомумән төрки халыкларга, шәреккә хас сыйфат бит инде. Ул ягыда үзен иткәндер. Ләкин барыбер миңа калса, тәнкыйтьне тәнкыйть буларак үз урынына куярга кирәк. Шулай булмаганда укучыга массачыл әдәбият белән элитар әдәбиятны, я булмаса иң яхшы башка телләргә тәрҗемә итәргә мөмкин булган әдәби әсәрне аерып күрсәтүче булмаячак. Һәм мин моны ничегрәк күрәм. Бүген нәрсә җитми дип уйлыйм мин. Тәнкыйтьчеләр бар, ләкин тәнкыйтьне мәйданга чыгарырлык мәйданчык юк. Менә берничә еллар элек Язучылар союзында, сез аны үзегез дә күргәнсездер, алдагы съездда да булды, аннан алдагы съездда да безгә әдәби журнал кирәк, әдәби тәнкыйть журналы кирәк дигән омтылыш булды, инициатива булды. Дөрес, мин аны хупламыйм. Чөнки без бүгенге көндә әдәби тәнкыйть журналы чыгарырлык көчкә ия түгел дип уйлыйм мин. Мин бәлки ялгышамдыр. Анкер укучысы да булырга тиеш. Чөнки безнең бүген тәнкыйть шундый кысаларга куелган, ул чын әдәби тәнкыйть принципларын әле кулланырлык дәрәҗәдә түгел. Моннан чыгу юлын шунда күрәм. Безнең бит инде бик күп газета журналларыбыз бар. Һәм Аллага шөкер, бүген татар телендә газета журналлар күпләп чыгалар, анда әдәби әсәрләр күпләп тәкъдим ителәләр һәм без аларны укып барабыз. Ләкин һәр газетада, һәр журналда әдәби рубрика белән бергә тәнкыйть рубрикасы булсын иде. Публицистик рухта булса да, фәнни дип карамыйм мин аны, чөнки бу очракта әдәбият белемен, фәнне һәм тәнкыйтьне аерып куярга кирәк. Мин монда чиста тәнкыйть турында сөйлим. Чөнки фәннең аның үз мәйданчыгы бар. Аның фәнни журналлары бар, аның монографиялар форматы бар. Ә менә тәнкыйть өчен булырга тиеш, кешегә тиз барып җитә торган һәм язучы белән, бигрәк тә яшь язучылар белән сөйләшү мәйданчыгы булдыру кирәк. Менә җавап бирдегез. Чөнки мин үзем дә газетчы буларак, бу сезне тыңлап утырам һәм безне газетчыларны нәрсә куркытадыр. Менә бу тәнкыйтьчеләребез, әдәбиятчыларыбызның бик фәнни язылган, доклад рәвешендә язылган язмалары куркытадыр. Менә аны укучы кабул итә алмас дигән курку белән без аны бирүдән баш тартадыр. Шуннан да шулай менә.
Ләкин сез менә шунда ук җавап бирдегез, менә укучы кабул ителерлек дәрәҗәдә, аның шул форматта бирергә кирәк бу әдәби тәнкыйтьне. Һәм сез аның бер җаен таптыгыз бугай. Ләкин мин җаен тапканча шуны әйтим әле. Менә ул без уйлап тапкан әйбер түгел. Чөнки шундый ук хәлне мин менә инглиз мәдәнияте тарихында күзәткәнем бар, төрекләрдә шундый ук хәлне күзәткәнем бар. Һәм 20-нче йөз башында ул безнең үзебездә дә шулай булган. Әгәр әдәби тәнкыйть итеп эшләргә телисең икән, аның өчен кемдер китергән мәкаләне журналда бастырырга, газетта бастырырга кирәк түгел. Аның өчен ачырга кирәк зур булмаган, кечкенә генә рубрика, һәм шул рубриканы бер кешегә йөкләргә кирәк. Ул кеше башлап китсен, һәм әлеге рубрикада чын мәгънәсендә, мәсәлән, бүген басылган әсәрләр, балалар әдәбиятымы ул, детектив әсәрләрме ул чын мәгънәсендә теге югары сәнгать әсәрләре булган әсәрләрме ул, аерым бер укучыга йөз тоткан әсәрләрме ул. Менә шулар турында һәр журналның бит аның үз укучысы иң беренче чиратта. Шулар турында тәнкыйть рубрикасын ачып, шуңа җаваплы кеше биләү кирәк. Айырга өйрәтергә мин шулай дип уйлыйм. Һәм сез аның мисалын үрнәген күрсәттегез дә инде. Казан утларын укып баручылар беләләр. Казан утларында әсәр басылганнан соң аңа атрафлы автор тарафыннан, сезнең тарафтан каты бәрелмичә генә. Аны бит әле ни өчен куркыта бу тәнкыйть? Үзара әйткәндә, тәнкыйтьтә бит совет заманы тәнкыйтьне хәтерлибез без. Менә шул тәнкыйть язмасыннан соң я сине үтерәләр, я сине күтәрәләр, ике генә бер ни булган ки, урталык табылганда инде, ләкин үзегез әйттегез, ул куркыныч булган тәнкыйть. Тәнкыйтьче ул инде теге прокурорның соңгы сүзе белән бер инде ул. Шулай. Монда сез бит прокурор тонын алмыйсыз. Менә мин аны карап барам, укып барам, сөенеп барам аңа. Сез кешенең теге баланың башыннан сыйпап, менә бу ягы әйбәт булды, менә бу ягы начар булды дип, бик каты бәрелмичә генә кешегә үсәргә ярдәм итәсез. Һәм укучы шуны тыйымларга тиеш. Менә әсәрне укып чыкканнан соң, яки бәлки кайберәүләр әсәрне укыганчы аны карап чыгарга мөмкиннәр. Туктан нәрсә әйтте икән, моны бу әсәрне укырга ярый микән, юкмы икән дип. Менә шуңа күрә бу компас рәвешендә. Менә җәһәт тәнкыйть рубрикасы турында әйтәсез инде, без аның тагын бер форматын башлап җибәрдек бит әле, ансын да аның бергәләп укыйбыз дип атала. Инде хәзер менә Башкортстан әдәбиятына яңа бер формат казанутларның соңгы санында башланып китте. Җәһәт тәнкыйтьне башлап җибәргәндә, мин үзем дә аның шул кадәр популяр булырына ышанмаган идем. Дөресен әйткәндә, җәһәт тәнкыйть ул минем өчен чын тәнкыйть түгел. Ул минем өчен менә яшь язучылар, башлап язучылар белән мастер-класс үткәрү. Ягъни мин монда тәнкыйтьләү максатын куймыйм. Мин аларга менә сезнең иҗади фикерләвегездә менә шундый өстенлекле як бар. Сезгә Ходай менә шушы яктан сәләт биргән, сез аны үстерә аласыз дип әйтергә. Сезнең текстыгызда менә шундый кимчелекләр, алар һәрберсендә кабатлана. Сезнең менә шушы яктан белемегез җитми. Сезнең шушы яктан карап бетерүегез җитми. Сезнең яки телгә якын килүегез җитми дип әйтергә телим. Һәм менә шундый мастер-класс рәвешендә ул бара. Башлап җибәргәндә без менә Рөстәм Галиуллин белән аны инде сөйләшеп, уйлашып башлап җибәрдек. Мин әйттем, бу рубриканы мин башлап җибәрәм, бәлки аннары аны башкалар алып китәрләр, алай булса кызыграк та булыр дигән идем. Ләкин хәзергә кадәр мин әле җәһәт тәнкыйть белән бергә яшим. Килгән яңа әсәрләрне укыйм, аларга язам. Менә һәм шунысы кызык, җәһәт тәнкыйть язылганнан соң менә шалтыратулар, очрашулар, танышулар, шул хәтле күп. Аның һәрберсеннән соң мин шул ук язган яшь авторлар белән танышам, алар белән аралаша башлыйм. Күбесе белән менә без хәзер аралашып торабыз. Аларның уңышлары өчен шатланам. Аларга тагын ниндидер киңәшләремне бирәм. Менә ул ниндидер бер чын мәгънәсендә бергә бер аралашу, теге остаз белән укучы аралашу кебек бер мәйданга да әйләнде. Юк, һич кенә дә мин аларның бит талантларын таныйм. Шулай булмаса мин аңа язмас та идем. Бу булай мондый форматта бул язучылар аз булуындан, яшь язучыларны, аларны әзрәк кенә теге үстерергә тырышумы, әллә ул ничарадан бишарамы? Чөнки безнең яшерен батырын түгел, әдәбият мәйданына да килүчеләр бетәр инде, татар теле белән бер рәттән регионнардан килү тукталды дигән куркуда бар бит инде. Бу бармы андый курку? Беләсезме, менә башлап җибәргәндә без инде яшьләрне активлаштырырга тырыштык. Чөнки яшь кеше әдәбиятка килә дә, күпмедер вакыт шушы үзенең әсәрләрен чыгарып карый да, аннары соң әдәбияттан китә. Ул әле үзенең куасын, каләм куасын үстермичә, осталык, билгеле бер дәрәҗәгә осталыкка ирешмичә әдәби мәйданнан китә.
Бу инде беребезгә дә сер түгел. Кызлар үз дөньяларын коралар, шулай китәләр. Егетләр шулай ук ниндидер эш юлы белән башка һөнәргә кереп китәләр. Һәм бик әзләр генә әдәбиятта кала. Һәм менә бу җәһәттән китне башлау, ул әдәбиятка килгән яшьләрне бер яктан әдәбиятта калдыру, саклау, һәм икенче яктан аларга мөмкин кадәр сыйфатлырак әдәби продукция бирергә ярдәм итү. Ярдәм итеп. Әлбәттә шулай булырга тиештер. Безнең менә вакытыбыз да бик кысан икән. Безгә режиссерлар түгәрәкләргә кушалар. Мин сезгә Марсель Пруст саулыгыннан берничә генә сорау бирергә мөмкинлегем кала. Сезнең өчен иң зур нәрсә бәхет? Нинди бәхет нәрсә? Гармонияда яшәү. Үзең белән, тирә-як белән, һәм тирә-якта үзең теләгән эшне булдырып, аны үзең күз аллаганча тормышка ашырып яшәү дип әйтелгән. Нинди илдә яшәргә теләдегез? Туган илем шушы. Яраткан язучыларыгыз. Авыррак та инде бу сорауга җавап бирү, ләкин бик күп. Чөнки мин Сезнең ишегез минем улай. инде шул хәтле яраткан хоббием дә, һөнәрем дә, төрле чорның, төрле милләтнең, төрле язучыларны яратам. Гомумән алганда мин постмодерн әдәбиятын бик яратам. Менә иң яраткан прозаигыз дисәгез, Харуки Муракамидер. Шулай дип әйтергә кирәктер. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Ялган. Рәхмәт, ихлас. Ихлас җаваплар өчен бик зур рәхмәт. Телевизор караучыларга эндәшеп мин булай дип әйтергә. Бүген сүз уңаеннан икмәк көне, халыкара икмәк көне. Ходай Тәгалә икмәктән һәм саулыктан айырмасын. Безнең әңгәмәбездән соң әле Рухи икмәктән дә. Рухи икмәктән дә шул исәптән җомга бәгазын тыңлаган магыз. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعك مبارك بولسان ربنا سبحانه وتعالى حربر إيزغ عملlerimizni kabul kılsan hem cemaat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis şeriflerinde bizge iske tişire talibul ilmi feridetun ala kulli muslim g'ilim alu ol farz gameldi yani eğer de biz okumasak eğer de biz öğrenmesek ol günah. Hem elhamdülillah biz öz balalarımızı derslerge yürütəbiz. Öz balalarımızı məktəbə jiberəbiz. Öz balalarımızı okuturğa tırışabız. Hem şuşu balalarımızı okutuşa tırışa, öz vakitin sarf etə. Şunda cemaatül muslimin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okutuşlar turunda onlar en hayırlı kişilerdi. Yani onlardan da hayırlı kişi yok. Hazırki davrlarda cemaat pandemiya vakitlarında nindi ağır vakitte da onlar okutkanlar. Biz ide bir balanı okuta almadık. Onlar okutkan. Şu an köre hürmetli okutuşular. Sizge ılı rahmetler. Rabbimiz Subhanahu ve Teala her bir izgi amellerinizni kabul kılsan. Çünkü 45 minut mu, bir yarım saat mı, bir ders mi, bir para mı, küp mü okutasız. Sizin ferişteleriniz şu hatlı ecir sahiplerin sizge yazıp baralar. Allah Teala kabul kılsın. Hem hürmetli okutuşular, sizin hizmet ol sadakatul jariye. Yani mine küp mü kişiye siz faydalı gılimler birdiniz. Onlar onu işlep. Hatta sizin isimlerinizni unutsa da, lakin şu gılim bilen faydalana iken, savabı sizge de yazıla. Elhamdülillah. Şu cemaat biz okutuşların derecelerini bilik. Allah Subhanahu ve Teala şu koronavirüs bilen onların derecelerini көрсәткән. Biz onlarga rahmetli bolayık. Hem özümün birinci okutuşların hazırda hatırlayayım. Ol mektep bulsun mu ol üniversitet bulsun mu ol akademiya bulsun mu biz okutuşlarımızla hürmet edik.